Август айы быйыл біраз салқынырақ болса да, достар, аның өз матурлыгы, өз гүзәллеге бар. Уйлап кына карагыз, кояш бик кыздырмаган чакта Казан урамнары, Казан урыннары буйлап йөрү иң уңайлы. Һәм Казанның матур җирләрен гизеп, матур җирләрен күзәтеп, кайтып арыган чакта сез өйдә телекраннар каршында утырып йолдызлык мизгелләре тапшыруын карый аласыз. Без сезне көтәбез. Нәкъ хәзерге мизгелдә йолдызлык мизгелләре тапшыруы үз эшен башлый. Әйдәгез. Сәләтле кеше һәрбер эштә дә, һәрбер һөнәрдә дә сәләтле. Бу әйтемне безнең тапшыруыбызның төп геройлары исбатлыйлар. Аларның иҗат юлы 21 гасыр башында башланып китте. 2000 елда алар Грант вокаль ансамбле солистлары буларак Созвездие йолдызлык сәхнәсенә беренче адымнарын атладылар. Һәм ялган түгел дә, сер дә түгел дуслар. Шул мизгел алар тормышында иң якты мизгелләрнең берсе булып калды. Валерий Новиков, Андрей Волков үзенең бүгенге, хәзерге тормышы турында һәм якты хатирәләр турында бүгенге тапшыруда сөйләп бирәчәкләр. Ә менә дуслар, алар үзләре дә килеп җитәләр. Сәлам, егетләр. Менә егетләр үзләре дә киләләр, дуслар. Сәлам, сәлам. Сәлам. Валера. Сәлам. Андрей. Якынрак килегез. Дуслар, менә ул безнең хәзерге вакытыбызның геройлары, тапшыруыбызның геройлары. Мин тамашачыларны сезнең белән бераз таныштырдым, ә хәзер сез үзегез тамашачыларга үзегезнең иҗат юлыгыз турында берничә сүз сөйләп бирегез әле. Всем привет, дорогие друзья. Мы являемся... Сәлем, кадерле достар, без Грант вокаль ансамбле солистлары булабыз. Төркем 2000 елда оешты. И с этого года вот в этом Һәм быел безнең 20 еллык юбилей. нашего коллектива. Бездән башка төркемдә тагын 2 кеше бар. Денис Верхотурцев һәм Алексей Волков. Ләкин хәзерге көндә без трио булып җырлыйбыз. Мин, Андрей һәм Денис. Творческая наша... Иҗат юлыбыз Зей шәһәрендә башланды. Ул безнең туган ягыбыз. Төркем көтмәгәндә барлыкка килде. Biz бер-беребезне урамда күреп алдык. Кемдер гитарада уйнады, кем нәрсә белән шөгыльләнде. Килдек, таныштык. Мин 98-нче профессиональ лицей укучысы идем. Андрей белән таныштым. Һәм шул чакта миңа үзешчән сәнгатьтә катнашырга тәкъдим иттеләр. Һәм мин үзем бармаска булдым, Андрейны чакырдым. Без сәнгать җитәкчесе янына килдек. Узак еллар дәвамында алмашсыз җитәкчебез Светлана Ивановна Порываева янына. Светлана Ивановна, без сезне яратабыз. Шул вакытта без Светлана Ивановнага тагын бер туганыбыз барын әйттек. Без үзебезне шулай кардәшләр дип йөрттек. Ул вакытта төркемгә исем кушарга кирәк. Күп вариантлар бар иде. Чародей, тагын көлкеле исемнәр бар иде. Һәм Грант төркемендә туктадык. Безнең җитәкчебез Зәйнең тәгәрмә җитештерү заводында да сәнгать җитәкчесе булып эшли иде. Ул вокал буенча укытучы булды. Һәм күпмедер вакыт эчендә без репетицияләребезне тәгәрмәч заводында оештырдык. Денис әле безгә кадәр җитәкчебездә шөгыльләнә иде. Һәм бер вакыт безнең репетицияне ишетеп, кемдер ниндидер тавышлар чыгарганын ишетеп, безнең янга керде, тыңлады. Һәм Светлана Ивановнага: Денис, әйдә үзең генә йөрмә инде, кил бергәләп җырлап карыйк. Менә 20 ел шулай җырлыйбыз да инде. Поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны, и рядовым
великих тех годах. Тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны, и рядовым поклонимся и мертвым, и живым, всем тем, которых забывать нельзя. Поклонимся, друзья, всем миром, всем народам, всей землей. Поклонимся за тот великий бой. Всем миром, всем народам, всей землей. Менә дуслар, егетләр уртасына бастым әле. Валера, син әйтеп үттең. Денис сезне күреп алды, сез бер төркемгә җыелдыгыз, 4 егет. Тавышларыгыз минемчә килеште, һәм шуннан бирле сез Гранд вокаль ансамбле буларак чыгыш ясый башладыгыз. Шуннан сорау туа. Беренче созвездие йолдызлык сәхнәсенә чыкканда нинди җырны башкардыгыз сез? Шул җырны хәтерлисезме? Һәм инде шул җырдан алып репертуар сайлау сорауы да туа. Ниндирәк җырлар күңелегезгә ошый, нинди җырларны башкарасыз? Шуның турында безгә һәм тамашачыларга сөйләп бирегез әле. Ну, наверное, мы Репертуарны ничек сайлаганбыз икән? Именно Җитәкчебез җырларны мәҗбүри рәвештә башкарырга кушкан чаклар юк иде. Мы, наверное, больше Без күбрәк үзебезгә ышанып, бергәләп, бишәү җыелып җырларны сайладык. И по репертуару. Элеккеге елларның зур минусы ул фонограммаларның юклыгы. Аларны табып булмый. Аерым язучылар бар иде, әлбәттә, тик алар бик аз булды һәм эшләре дә бик кыйммәт торды. Но это стоило очень дорого и как бы Финанс яктан ярдәм бик күрсәтелмәгәч, фонограммалар белән хәлләр авыррак торды шул. Но мы старались. И одна из первых песен, наверное, Тик без барыбер тырыштык, һәм йолдызлыкта беренче булып башкарылган җыр ул "Эх, сез матур кызлар" иде. Эх, сез матур кызлар. Сез татар телендә дә җырладыгыз инде. Хәзер җырлап күрсәтә алмассызмы соң шул җырны? Эх, сез матур кызлар җырын. Әйдәгез. Дус эшләрем уйный килемен генә килмим. Уйынның да ямы тапмый ни булды белмим. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Бик матур килеп чыкты. Димәк, 2000 елда сез шул җыр белән сәхнәгә кирип килдегез. Группа «Грант», город Заинск. Düşlerim uynayım dilim gene gelmeyim. Uynayın da yadır tapayım ne buldu bilmeyim. Siz matur kızlar nik şayatasız. Yüreğimin yanuların anlamısın. Siz matur kızlar nik şayatasız. Yüreğimin yanuların anlamısın. Мин шәһәрдәге почетта шахматчылар. Кызлар гына урап булда яратмыйлар. Сез матур кызлар ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз.
Шулай куянгыз үдер минем кичләрем. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Кызлар. Ә менә егетләр, Созвездие йолдызлык фестивалендә булган иң якты мизгелне хәтерлисезме? Бу безнең традицион гадәти сорау һәм һәрбер тапшырубызның геройларына без аны бирәбез. Нинди якты мизгел сезнең хәтерегездә калды? Шахсан минем өчен иң якты мизгел ул 2005 ел. Безгә җиңүчеләр медальләрен Василий Луновой тапшырган чак. Искиткеч актер, кечкенәдән офицер фильмыннан яратылган. Минем өчен ул әйтеп бетергесез. Космос кебек иде. Шәхсән минем өчен бу белмим андай өчен ничектер. На самом деле я... Мин Валер белән килешәм. Это Бу гаҗәеп кеше. для нас Безнең өчен было ул такая шундый зур, танылган йолдыз иде. Өстәвенә безгә медальләр, истәлекле бүләкләр дә тапшырды. Бу оныта алмаслык вакыйга иде. Я из Берлина по дороге прямой, на попутных машинах ехал с фронта домой. Ехал мимо Варшавы, ехал мимо Орла, там, где русская слава все тропинки прошла. Эй, встречай, с победой поздравляй, милыми руками покрепче обнимай. Эй, встречай, с победой поздравляй, милыми руками покрепче обнимай. Очень дали мы с друзьями прошли, но нигде не видали лучше нашей земли. Наше солнышко краше, и скажу не тая, лучших девушек наших нет на свете, друзья. Эй, встречай, с победой поздравляй, милыми руками покрепче обнимай. Эй, встречай, с победой поздравляй, милыми руками покрепче обнимай. За весенние ночи, за родную страну, да за карие очи я ходил на войну. Вы цветите пышнее золотые края, ты целуй горячее, дорогая моя. Эй, встречай, с победой поздравляй, милыми руками покрепче обнимай. Эй, встречай, с победой поздравляй, милыми руками покрепче обнимай. Егетләр, менә сез күңелегез белән иҗатка гашыйк иҗади кешеләр, бу иҗатка карата мәхәббәт кем уятты сездә? Менә син нигә җырлый башладың? Син, Андрей, нигә җырлый башладың? Каян килде бу иҗади юлыгыз? Наверное, Минемчә, одну из самых минем главных иҗат ролей, белән наверное, шөгыльләнә то, что я башлауда начал иң заниматься зур рольне творчеством, әтием это, уйнагандыр. ну, Чөнки это мой әти папа, ул потому профессиональ что у меня папа баянда профессиональный уйнаучы, баянист, әнием яшь чагында мама в бии иде, молодости танцевала, бабам да и Украинадан, потому что тамырлары у меня да шунда дедушка бит. с Бабам Украины, как биеде вот дә, эти җырлады корни, да, как-то они туйларда так, да вот катнашты, дедушка у алып меня барды. пела, танцевала, Анекдотлар анекдоты сөйләде, рассказывала, һәр свадьбы яктан вел, булган но кеше иде. был такой на все руки Эстрада мастер, артисты. да. Ә инде И, үскән конечно, чагымда большую часть вот того, что уже артист в булуымда зрелом, бик как зур вот, рольне становлении Светлана как Ивановна артист, конечно, Урываева приняла роль уйнады. больше это Светлана Аңа карата Ивановна миндә Урываева, иң которой җылы мы- мөнәсәбәтләр я вот генә лично, у меня ул минем самые-самые иҗатымда теплые чувства этәргеч булып к торды. этому человеку, который мне Музыкаль вот сорауларда толчок да, дал в төрле моей сорауларда. карьере, как бы вот Шулай ук всё, что егетләргә дә есть зур рәхмәт в әйтәсем килә. музыкальном, Алар во всем миңа этом гел отношении. ярдәм күрсәтергә Ребятам, тырыштылар, конечно, огромное янәшәмдә спасибо, булырга что они всегда тырыштылар. меня поддерживали как-то. Тик менә шулай да иң зур Направляли, и вот большую өлешне часть, конечно, Светлана Ивановна Светлана уйнады. Син, Андрей?
Менімше Ну, я ол думаю, геннар, что это гены. У менің меня кішкене шағымнан ук әнейім де әтейім де мама жырладылар, пели, профессионал не болып туды. профессионально, Міне но шуңа я көре думаю, что меңа да вот, күшті ну, деп ойлаймын мен жырға передалось. махаббат. Сенің абыйың да бар бит, шулай бит, Алексей исемлі абыйың. Да. Ул да жырлый. Да. Но мы вместе Біз с бірге детства кішкенеден ук урамда пели, жүгіріп, пели жырлап жүрдеген на шунда. улице. Ну, как бы Міне так, шулай первоососно. зор ижатқа әуелді де. С высоты, с красоты своей меня не замечаешь. Но все равно ночь придет, и ты меня еще узнаешь. Пускай сегодня я не тот, и пусть твердят тебе, что я не тот. Дай мне этот день, дай мне эту ночь, дай мне хоть один шанс, и ты поймешь, я то, что надо. Дай мне этот день, дай мне эту ночь, дай мне хоть один шанс, ты не уснешь, пока я рядом. Я для тебя не богат, не знаменит и не престижен. Но все равно ночь придет, и на тебя я не обижен. Пускай сегодня я не тот, и пусть твердят тебе, что я не тот. Дай мне этот день, дай мне эту ночь, дай мне хоть один шанс, и ты поймешь, я то, что надо. Дай мне этот день, дай мне эту ночь, дай мне хоть один шанс, ты не уснешь, пока я рядом. Егетлер, сіз хәзер тормышта инде булган кешеләр, шулай бит. Созвездие йолдызлык фестиваленә 20 ел, сезнең грант төркеменә 20 ел. Менә элеккеге вакытка әйләнеп кайтканда, әйләнеп караганда, сезнең өчен созвездие йолдызлык нәрсә ул? Нинди роль уйнады ул сезнең тормышыгызда? Ну, наверное, в первую Бірінші очередь, шырақта наверное, скорее всего, это менімше вот дружба. ол дуслық. Когда в 2001 году мы только 2001 жылда фестиваль вакытында фестиваль, біз мы очень-очень наш день крепко төркемі дружили белән с бик коллективом, нык называется дус «Наш болып день». йөрдек. Сез фестивальдә таныштыгызмы? Иә. И, значит, мы Біз приезжали, аларга в Юдинаға, Юдино, железнодорожников типа, сәнгать Юдино, йортына ДК киләйдек. железнодорожников.
Алар безнең концертлар булган чакта безгә зәйгә киләләр иде. Еллар дәвамында уралар киңәя, ерагая барды. Әлбәттә, кемдер бүтән шәһәрләргә китте. Мәсәлән, без хәзер Казанда төркемнән кызлар, кемдер Мәскәүдә күп еллар дәвамында, Ирида Хусаинова, мәсәлән, Катя Данилова. Алар күптән инде Казанда түгел. Фестиваль ярдәме белән кызлар әлбәттә гитисны тамамладылар. Молодцылар. Демек, созвездие йолдызлык ул дуслык, ул максат, һәм инде максатка иң мөһиме ирешү мөмкинлеген бирә. Это когда, И это как пустар стартовая толу площадка. майданчыгы кебек. Все мы, Без барбыз да, конечно, шәхсән я мин, лично, Андрей да Андрей минем тоже, белән наверное, килешер. поддержит, Созвездие что йолдызлык созвездие безнең это была вот нигезебез такая иде. Иҗат эше фундаментом безнеке генә нашего түгел, дальнейшего, рухи не только күтәренкелек творческого, наверное, вот нигезе иде. духовного Чөнки какого-то фестивальдә подъема, без потому что на шундый фестивале яхшы, югары дәрәҗәдәге кешеләр белән соприкасались с такими күрешә людьми, идек, которые аралаша приезжали, идек. Алар мастер-классы безнең нам өчен там мастер-класслар алып Танылган та бардылар. шәхесләр Да. иҗат Это өлкәсендә. очень Бу бик ценно. кыйммәтле. Вот раньше, допустим, до Элек созвездие созвездия, йолдызлыкка кадәр мин я мондый лично я не конкурслар знал турында таких конкурсов. Может, мы слышали, ишетмәдем. там «Утренняя звезда», может быть, какая-то там. Булгандыр, еще утренняя что-то. звезда, вот тагын именно бүтәннәр дә такого бар вот, иде. как Тик с нәкъ менә годами, шунда еллар какие дәвамында обороты көчәя набрал, барган наш яраткан фестивальне любимый фестиваль. Россиядә, Конечно же, Россиядә такого, гына мне түгел, кажется, в дөньяда России, да чё, в России, в очратканым мире, юк наверное, иде. такого нет. Безнең фестиваль турында мондый сүзләр ишетү ул бик күңелле. Ә менә егетләр, сез грант төркемендә төркеме буларак чыгыш ясыйсыз. Шулай да сез шәхсән үзегез дә чыгыш ясыйсыз. Шулай бит, солист буларак. Кем солист буларак созвездиедә чыгыш ясады? Дүртебездән минемчә беркемдә юктыр. Ә Денис? Денис. Денисның чыгышлары бар, беләм. Денис первое беренче место урын занимал, яулаган да. иде, ие. Алексей? Алексей юк. На самом деле, Дөресен всегда әйткәндә, пел солист соло булып только Денис кына җырлады. И только Һәм спустя менә 15-16 лет ел узгач кына без Мальчишка әкренләп сразу, үзебез да, дә да. чыгышлар ясый Һәм башладык. менә шулай 15-16 ел үткәч, сез үзегез чыгыш ясый башладыгыз һәм нинди фестивальгә килеп эләктегез? Безнең заман, наше время. Әйе, дуслар, дөрес. Бу егетләр бүгенге көндә «Наше время» безнең заман фестивалендә бик нәтиҗәле чыгышлар ясыйлар. Һәм инде нинди предприятие вәкилләре буларак чыгыш ясыйсыз сез? Мин выступаю Казан по дары предприятию заводыннан чыгыш «Пороховой ясыйм. завод», город Казань. Ә мин аларга ярдәм итәм. Тик шулай да менә сез икегез бергә бер төркемдә чыгыш ясаганыгызны мин хәтерлим. Ул вакытта сез гран-при ияләре булдыгыз һәм шул чакта нинди предприятиедә эшләдегез сез? В 2014 2014 году мы елда стали без обладателями гран-при Мы ияләре на тот булдык. момент Ул работали чакта на без Казанском Казан моторстроительном моторлар җитештерү производственном заводында предприятии. эшли идек. В составе Шул команда этой команды составында мы без стали гран-при обладателями иясе булдык. Казанское моторостроительное производственное объединение. А в 2013 елда без беренче урын яуладык. Подтвердив, что мы не 2014 зря елда гран-приның в предыдущем без году яулаганын взяли избак. Сначала вот так куда-то руки суешь, догадливый чувихи по зубам отгребешь. А ну-ка с правой ноги, держись прямее, давай. Ногами шевели, рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю уги-уги. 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 Я танцую уги-уги каждый день. Чтобы настоящим стилягой стать, нужно, приятель, нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канатский стиль. Здесь все серьезно, здесь и полька не кадель. Есть атомный счетчик, капусский тройной. Попробуй научиться парить и заводной. Ты любишь буги-буги. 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 Ты танцуешь буги-буги каждый день. Это же табак, это рок-н-ролл. Ты не должен различать
счастье потолок тепло. И если ты устал, то присядь, но ненадолго. Хоть начал танцевать, чего сидеть без толку. Слышишь этот ритм, чуешь этот драйв, значит ты свободен, танцы вот это кайф. Мы любим буги-буги, мы любим буги-буги, мы любим буги-буги, мы любим буги-буги, мы танцуем буги-буги каждый день. Мы любим буги-буги, мы любим буги-буги, мы любим буги-буги, мы танцуем буги-буги каждый день. Мы любим буги-буги, мы танцуем буги-буги каждый день. Hürmetli тамашачылар, наше время безнең заман фестивале турында юкка гына искә алмадык. Без чөнки 30 август көнне менә шушы егетләр Галиәскәр Камал алдындагы сәхнәдә 2 сәгатьлек зур тамашада чыгыш ясаячаклар. Егетләр берничә сүз шуның турында да әйтеп җибәрегез әле. Һәм менә шушы егетләр 2 сәгатьлек концертта Галиәскәр Камал алдында урнашкан зур сәхнәдә чыгыш ясаячаклар. Берничә сүз шуның турында да әйтеп җибәрегез әле, егетләр. Әйе, без чынлап чыгыш ясаячакбыз. 30 августта бик теләп чакырабыз сезне. Күңелле булачак. Килегез. Җырлар билгеләндеме? Яңа җырлар башкарасызмы? Яисә иске репертуарданмы? Нинди сорарлар, шуны башкарырбыз. Күңелегезгә якын килгән җырларны, шулай бит? Да. Димәк, кадерле дуслар, Андрей нәрсә башкарасын, Валер нәрсә башкарасын, сер булып калдырабыз. Шуңа күрә 30 август көнне сезне көтеп калабыз. Шулай итеп тапшыруыбыз ахырына якынлашты һәм без сезнең белән әлегә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз, дуслар. Очрашканга кадәр. Пока. Пока!